Жай көнне ісі havada min суда кыйынам, езем, шешретем, уйнайм, шумам, башым белән суны сізем. Шул рәвешчә бер сәгать ярым кадәрле уйнагач, инде шаян бер сәгатьсез тирләмим дип уйлагач, йөгереп чыктым судан, тиз-тиз киендем өс башым. Куркам үзем, әллә нидән юк янымда юлдашым. Бер вакыт китәм дигәндә төште күзем басмага, карасам, бер куркыныч хатын утырган басмага. Кемгә каршы ялтырый кулындагы алтын тарак. Шул тарак берлән утыра тузгыган сачын тарак. Тында алмыйча торам, куркып кына тешне пысып. Шунда яры буендагы куй агачларга пысып. Сачларын үргәч тарак, сикерде төште суга. Шунда да китте, тамам юк булды күздән шунда ул. Инде мин әкрен генә килдем дә кирдем басмага. Җен оныткан ахры калган тарагы басмада. Як-ягымда һич кеше юклыгын белдем дә мин чаптым авылга. Таракны тиз генә элдем дә мин. Күрмимен алны вә артны. Эй шабам мин, эй шабам. Ашыгам, тирлим, пишем. Һәм кып-кызу утта янам. Бер заман борылып баккан идем артка таба. Хәрәбеш! Су анасы да минем арттан чаба. Кычкырадыр. Качма, качма! Тукта, тукта, и карак! Ни каласың син аны? Ул бит минем алтын тарак! Качамын, ул куадыр, мин качам. Шул кадәрле кыртыныч, һичбер кеше юк ичмасам. Шул рәвешчә чабышып, җиттек авылга бер вакыт. Су анасын куарга күтәрелде барча эт. Вау-да, хау. Бер туктамый этләр үрә. Су анасы куркып этләрдән кирегә йөгерә. Инде эш җайланды, куркудан тынычландым дидем. И явыз карчык, тарагыннан кары калдың дидем. Өйгә кайттым да, әни, алтын тарак таптым дидем. Сусадым, ардым, мин бик озак чаптым дидем. Сөйләгәчтем кыйссаны, алды тарагымны әни. Курка үзе, алса да, уйлый эченнән, әллә ни. Яхшы, хуш, батты кояш. Йокларга яттым кич белән. Өй эче тулган иде, кичке һава хуш ис белән. Юрган астында йокыга китми ятам мин һаман. Шык-ташык, кемдер тәрәзәгә чиртә бер заман. Ә мин ятам, рәхәт кенә, тормыйм да, кузгалмыйм әле. Бу тавышка сискәнеп, йокысыннан торган әни. Ни кирәк? Кем бу? Кара төндә вакытсыз кем йөри? Нәрсә барсың төнлә берлән ил бычагым кергән? Су анасы мин. Китер. Кайда минем алтын тарак? Бир, бая көндез алып качты синең угылың, карак. Төшкән айның шәүләсе мин юрган астыннан карыйм. Калтырыйм, куркам. Ходай дим, инде мин кайда барыйм? Һичсезлексез шык-ташык безнең тәрәзәне каган. Ул кытышкыч сачларыннан шишмә төсле су ага. Әнкәем алтын таракны тиз генә эзләп табып, атты да тышка, тиз ук куйды тәрәзәне ябып. Су анасыннан кытылгач, тынычлангач, әни и ырыштысың. Мин дә шуннан бирле андый эшкә кыймый башладым. Я иясе юк дип әйбергә тими башладым.